Хәзер карантин вакытында мин өйдә утырам. Һәрберебезгә өйдә утырса яхшырак булыр иде. Беренчедән, авырулар тизрәк үтеп китәр, үзебез дә авырмабыз. Врачларга да, медсестраларга да җиңелрәк булыр иде, әгәр дә без өйдә утырсак, авырулар әзрәк булса. Шушы өйдә вакытта минем башыма әле шактый шигырьләр килде. Кайсы шигырь яза, кайсы чигү чигә, кайсы бәйләү бәйли. Менә өйдә утырган вакытта язган шигырьләремне мин азрак укып китәргә булдым. Сагынамын язларны дигән шигыремне укып китәм. Кышлар бик матур булса да, сагынамын язларны. Кояш башкача елмая, һәркем тыя назларны. Кыш үтүгә, яз җитүгә, яшисе килә башлый. Табигатыбыз үзенең нурлары белән ашлый. Кояшның назлы нурлары уята безне иртән. Әйтерсең лә фәрештәләр төште мәнисең күктән. Карлар эреп, сулар киткәч, табигать бик яшәрә. Агачлар яфрак яралар, берсе дә калмый шәрә. Тирә-якның матурлыгын күрәсең син таң калып. Май аенда хушбуй исләр тора бит ул аңкылып. Шымырт чәчәк аткан вакыт исертә бит исләре. Күңел бөтенләй үзгәрә, каян килә хисләре. Раббыбызга рәхмәт әйтик. Уятты бит безне яз. Зикер әйтик, дуга кылыйк, булмасын иде ул аз.